Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 12 август сишәмбе көне. Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда интернет һәм иярчен аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan Gazze üçün барлык чыганакларның һәм дипломатик инициативаларның мобилизацияләнүен ачыклады. Әнкарадагы кабинет җыелышыннан соң белдерү ясаган илбашы Израиль премьер-министры гамәлләрен гаепләп, аның төбәкне тагын да зур фәлакәткә этәрүен әйтте. Эрдоğan Türkiye'nin Фәлестинләргә карата Израиль вәхшилегенә каршы көчле торышын ассызыклады һәм Газзега ярдәм күрсәтүче иҗтимагый оешмалар белән җәмгыятьләрне мактады. Ислам хезмәттәшлек оешмасының чираттагы рәисе буларак Төркия кырыслыкны туктату һәм Газзеда ачлыктан үлүче халыкка гуманитар ярдәмне җиткерү максаты белән ашыгыч рәвештә тышкы эшләр министрлары җыелышы үткәрергә чакырды. Медицина чыганакларына күрә Газзеда оештырылган һавадан һөҗүмнәрдә араларында 11 бала да булган, ким дигәндә 48 фәлестинле үтерелде. Көньяк Газзедәге Хан Юниста оештырылган һөҗүмдә бер гаиләдән 7 кеше үлде. Израиль көчләре шулай ук Хан Юнисның көньягында ярдәм көткән 2 кешене атып үтерде. Газзе шәһәренең Зәйтүн мәхәлләсендә оештырылган бер һөҗүмдә 9 фәлестинле якты дөньядан китте, алардан 8 балалар. Әл-Судания янында ярдәм көткән тагын 8 кеше үтерелде. Шулай ук 24 сәгать эчендә араларында бер бала да булган 5 кеше ачлыктан үлде. Гуманитар кризис тирәнәя бара. Израиль блокадасы нәтиҗәсендә бер фәлестинле бала ачлыктан үлде. АКШ илбашы Дональд Трамп Украина сугышын бетерү өчен Киев һәм Мәскәү җитәкчелекләренең җир бирүе зарурлыгын әйтеп, тиз сөйләшүләр өчен адым ясарга ишарәләде. Путин белән сөйләшүеннән алда белдерү ясаган Трамп, Украина лидеры Зеленский белән ихтималлы чаклы сөйләшүләргә ишарәт итте. Трамп тиз рәвештә утны туктату сүзен бирде. Европалы берлектәшләр компенсацияләрнең Мәскәү җитәкчелеген кыюлаштыра алачагына борчыла. Зеленский исә Русиянең вакыт казанырга тырышуын әйтеп, дөнья лидерларына Русия нефтен алуны чикләргә чакырды. Трамп һәм Путинның 15 августта Аляскада күрешүе планлаштырыла. Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский Русия илбашы Владимир Путинның утны туктату урынына яңа һөҗүмнәргә әзерләнүен җиткерде. Зеленский дүшәмбе кичен белдерү ясап булай диде. Русларда сугышны бетерү ишарәтләре күренми. Украина лидеры әйтүенчә, күзләү һәм хәрби хисапларга күрә Путин бары тик Америка белән үткәрәчәк сөйләшүне шәхси җиңү буларак тәкъдим итүгә юнәлде. Аннары исә элеккегә кайтып Украинага шул ук басымны ясарга дәвам итәчәк. Зеленский шулай ук Русиянең тынычлык урнаштыруга әзерләнмәвен ассызыклап, хәрби берлекләрен кабат урнаштыруының яңа һөҗүмгә ишарәт итүен белдерде. Берәрсе тынычлык урнаштырырга әзерләнә икән, буларны ясамас, дигән илбашы Киев җитәкчелегенең сугыш мәйданындагы вазгыять, дипломатия барышлары һәм Русиянең киләчәккә караган планнары хакында берлектәшләренә мәгълүмат бирергә дәвам итүен җиткерде. АКШ илбашы Трамп узган атнада белдерү ясап, Украинадагы сугышны бетерүгә караган сөйләшүләр өчен Путинны Аляскада оештырылачак бер очрашуда кабул итәчәген әйтте. Европа лидерлары Путинның Трамп белән хезмәттәшлек башкарып кабул ителмәслек ташламалар ясаттыра алачагына борчылганы өчен чәршәмбе көнне Зеленский һәм Трамп белән аерым сөйләшү планлаштырыла. Трамп җир белән алмашуларның кирәкле булачагын әйтте. Зеленский исә бу ихтималны кырыс рәвештә кире какты. Германия канцлеры Фридрих Мерц чәршәмбе көнне Франция, Англия һәм калган Европа лидерлары белән беррәттән Европа Берлеге һәм НАТО рәсми затларын санлы очрашуга чакырды. Мерцның офисыннан дүшәмбе көнне ясалган белдерүгә күрә төрле утырышлардан торачак видеоконференцияда Русиягә басымны арттыру вариантлары белән ихтималлы тынычлык урнаштыру сөйләшүләренә хәзерлек һәм моның белән бәйле җир таләпләре, шулай ук иминлек мәсьәләләре кузгатылачак.
Türkiye Ovazı dolkunlarında соңғы хабарлар тыңлайсыз. АКШ елбашы Трамп Кытайдан импортланушы товарларга арттырылган тарифларны туктатуу вакытын тагын 90 күнгө узунайтуучу карарнамеге кол койду. Шул рәвешле тарифлар 10 ноябрга кадар 30% булачак. Кытай исе өстөмө тамгакана салымдарын туктатып 10%лык тариф киртешек. Бу адым Женева, Лондон һәм Стокгольмда айлар буе дәвам итүче кийинки сәүдә сөйләшүләреннән соң чыккан утны туктатуу хәбәрләреннән соң ясалды. Трамп Пекин җитәкчелегенең соя фасоле заказларын 4 тапкырга арттыруын өмет итүен әйтеп, дөньяның иң зур ике икътисады арасындагы сәүдәне кабат тигезләү юлламасын ясады. Гаагдагы халыкара арбитраж мәхкәмәсе Һиндстанның Индус сулары килешүе кысаларында Көнбатыш елгаларын Пакистанның шиксез кулланышына калдыруу хакында карар кабул итте. Мәхкәмә гидроэлектр проектларының килешүне үтәү зарурлыгын ассызыклап, Һиндстанның гамәлгә кертүләрен кире какты. Исламабад җитәкчелеге карардан канәгать калды һәм яңа Дехли җитәкчелеген килешүне бузмаска чакырды. Һиндстан исә моны атым төш янау дип атап кире какты. Ике ил мөһим елгалар мәсьәләсендә кырыс белдерүләр ясады. Май айында күрелгән канлы бәрелешләрдән соң киеренкелек кимеми. Пакистан гомум штаб башлыгы су хакларына яныйчак һәр төрле бияне юкка чыгарырга сүз бирде. Техастагы кораллы һөҗүмдә 3 кеше үлде, полиция яраланучы санын ачыкламады. Остин Тревис Каунтиның ашыгыч ярдәм төркемнәре X платформасында 4 хастага ярдәм күрсәтүләрен язды. Техасның Остин шәһәрендәге бер Таргет кибетендә барлыкка килгән кораллы һөҗүмдә 3 кешенең үлүе, бер шөбһәленең кулга алынуы белдерелде. Остин полициясе дүшәмбе көне X платформасында вакыйга урынының һаманда актив булуын һәм тикшерүнең дәвам итүен җиткерде. Полиция яраланучылар белән бәйле мәгълүмат бирмәде, ләкин ашыгыч ярдәм төркемнәре 4 хастага ярдәм күрсәтүләрен ачыклады. Остин полициясе әйтүенчә, шөбһәле шортик һәм гавай төрендәге чәчәкле күлмәк кигән ак тәнле ир-ат иде. Полиция шулай ук төбәктәге берничә юлны япты, халыкны шөбһәле кешегә якынаймаска кисәтте. Кораллы һөҗүм яңа уку елыннан алда канцелярия товарлары сатылган вакытта оештырылды. Видео язмалардан күренгәнчә, кибет автопаркында шактый полиция хезмәткәре һәм ашыгыч ярдәм төркеме бар. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Татарстан хәбәрләре. Татар шагыйрәсе Шәмсия Җиһангирова Дөнья Кипр төрек җәмгыятендә шигъри кичәләр фестивалендә катнашты. Бу турыда Татар информ агентлыгы җиткерә. Дөнья Кипр төрек җәмгыятендә Төрки дөньяның шигъри ахшамнар фестивале булды. Бу дөнья күләм дәрәҗәле бәйрәмдә Татарстан җәмгыятеннән күрдәкле шагыйрә, язучы, журналист, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия Җиһангирова катнашып, милләтебезне танытып кайтты. Бу хакта Бөтен дөнья Татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр итә. Ул данлыклы кыйбылы барлау шигырен төрек һәм ана телебездә укып, 20дән артык илләрдән килгән каләмдәшләренә ирештерде. Автобуста тарихи урыннарга сәяхәт вакытында юлдашларын милли моңнарыбыз белән дә рухландырды. Әлеге чарада Дөнья Кипр төрек җумһурияте илбашы Әрсин Татарның шәхсән үзенең катнашуы, шагыйрьләргә бүләкләрне үз кулы белән ирештерүе нур өстенә нур булды, диелә хәбәрдә. Уфада татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашу узды. Татар информ агентлыгы белдергәнчә, Бөтен дөнья Татар конгрессының Башкортстан җумһуриятендәге вәкилчелеге офисында төбәктәге татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән эшлекле очрашу узды. Чара милли
Үзенчәлекне ныгытуда һәм мәдәни киңлекне үстерүдә татар оешмаларының бердәмлеге һәм хезмәттәшлегенең әһәмиятен ассызыклады. Бу хакта Бөтендөнья татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр итә. Учрашуда катнашучыларга сәламләү сүзе белән Татарстан Җумһурияте баш министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шурасы рәисе Васил Шайхразиев мөрәҗәгать итте. Ул активистларга күп юллык хезмәтләре һәм Башкортстан җирлегендә татар телен, гореф-гадәтләрен, традицияләрен һәм мәдәни мирасын саклауга керткән өлешләре өчен рәхмәт белдерде. Васил Шайхразиев учрашуда катнашучыларны сәфәр программасы белән таныштырды. Шулай ук ел дәвамында Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан гамәлгә ашырыла торган төп чаралар турында сөйләде. Ул 26-28 августта Казанда узачак милләт җыены чарасына аерым игътибар бирде. Җыен гадәттәгечә бөтен дөньядан татар оешмаларының актив вәкилләрен җыячак һәм актуаль мәсьәләләр, стратегик инициативалар турында фикер алышу өчен мәйдан булып торачак. Васил Шайхразиев билгеләп үткәнчә, җыен эшендә Башкортстаннан зур вәкиллек делегация катнашачак. Татар информ агентлыгы хәбәр иткәнчә, август аенда Татарстан башкаласы Казанның Иске татар бистәсендә татар мәдәниятенә багышланган фестивальләр узачак. Казанның Иске татар бистәсе августның 2нче яртысында милли мәдәнияткә багышланган чаралар мәйданчыгына әвереләчәк. Тарихи мөхит, муниципаль бюджет учреждениесе директоры Ирина Табакчы эшлекле Дүшәмбедә хәбәр иткәнчә, традицияләрне саклау һәм иҗади алмашу биредә төп темалар булачак. 26-29 августта Пешән базары фестивале уза. Ул быел кунакларны татар йортының көн күреше һәм аның традицион бизәлеше белән таныштырачак. Бәйрәм кысаларында һөнәрчелек остаханәләре эшләр, ярминка оештырылыр, шулай ук тере музыка яңгырар дип көтелә. 27 августта концертлар һәм һөнәрчелек күргәзмәләрен үз эченә алган күп төрлелектә бердәмлек фестивале уза. 29 августта бистә Мөхәммәд пайгамбәрнең туган көне уңайыннан концерт программасын, хәләл маркет һәм мастер-классларны берләштергән Мәүлид эн-Нәби бәйрәмен кабул итәчәк. Müstakillik һәм шәһәр көнендә 30 августта мода күрсәтү, тере музыка һәм халык күңел ачуларын үз эченә алган милли кием фестивале үткәрелә. Бәйрәм вакытында Мәрҗани урамы, артистлар чыгышы, иҗади дискуссиялар һәм сувенирлар ярминкасын берләштергән җәяүлеләр урынына әвереләчәк. Чаралар марафоны гореф-гадәтләрне саклауга һәм популярлаштыруга юнәлдерелгән Казан сөлгесе халык җыр бию сәнгате фестивале белән дәвам итә. Бистә бурын-бурыннан шәһәр тормышының үзәге булган, биредә сәүдә кайнап торган, һөнәрчелек үсеш алган һәм ул бүген дә истәлекле урын гына түгел, казанлыларның көндәлек тормышының мөһим өлеше булып кала. Биредә эштән соң очрашып кофе эчәләр, ял көннәрендә балалар белән йөриләр, концертларга һәм мастер-классларга киләләр, дип искәртте Ирина Табакчы. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы дулкыннарында Татарстан һәм татар дөньясы хәбәрләре белән таныштырыбызны киләсе сишәмбе көнгә чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме?
Hürmetli tыңлаучылар, Türkiye'nin mühim turizm үзәкләреннән берсе булган Бодрумда 20 ел буе балет фестиваленең оештырылуын беләйдегезме? Быел 20-нче тапкыр оештырылган Халыкара Бодрум балет фестивале Türkiye'nin беренче һәм бердәнбер балет фестивале булып тора. Мәдәният һәм туризм министрлыгының Дәүләт опера һәм балеты гомум мөдирлеге тарафыннан Бодрум шәһәр хакимиятенең ярдәме белән уздырылучы фестиваль һәр ел август аенда Бодрумның символы һәм бүгенге көндә суасты археология музее буларак кулланылучы Бодрум ныгытмасында Күзәй Хәндәи исемле сәхнәдә үтә. Дәүләт опера һәм балеты гомум мөдирлеге 2003 елдан бирле һәр ел оештыра бу чараны. Сәнгатьнең иң матур чагылышларыннан берсе булган балет бу тарихи бинада Бодрумның танылган мандариннары исе астында куела. Дөньяда бик әз, Төркиядә исә бердән-бер булган бу фестиваль Бодрумның матурлыкларына өлеш кертә. Һәр ел балет фестиваленә кызыксыну да арта. Шактый илдән һәм төрле мәдәнияттән бирегә сәнгать сөючеләр килә. Дәүләт опера һәм балеты гомум мөдирлеге Халыкара Бодрум балет фестиваленнән тыш Төркиянең башка мөһим туризм үзәкләрендә дә оештырылган фестивальләр белән сәнгать чараларын тарихи урыннарда тәкъдим итә. Булар Истанбулда, Эфес борынгы шәһәрендә һәм Анталиядагы Аспендос борынгы театрында уздырылган опера һәм балет фестивальләре. Бу мөһим чаралар дөнья цивилизациясының башлангыч урыны булган Анадолу җирләренә яңа кыйммәтләр кертә. Буларны беләсезме? Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.